Нар янында тагын бер тәмле ризык әзерләрбез, Алла бирса. Ул бик тиз әзерләнә. Кичтән әзерләнеп пешеп калган бәрәңгегез булса кабыклы, кабыгын чистартып, менә шулай аны ит белән тутырып пешереп була. Бәрәңгене инде шулай суда пешереп алдык һәм чистарттык. Яшел борчак кирәк булыр, ит, сыр, йомырка, каймак, өстенә әзрәк кенә бизәр өчен помидор кирәк булыр безгә һәм инде яшел тәмләткечләр. Эшебезне иң беренче без бәрәңгедән башлыйбыз. Бисмилла рахман рахим. Бәрәңгене урталай бүләбез. Бәрәңгенең зуррагырагы булса, бик тә әйбәт була. Шулай бәрәңгенең эчен алабыз. Итне ит тарткыч аша суган кушып бергә чыгардым. Хәзер анда без борыч салабыз. Әлбәттә, тоз инде. Теләге булган кеше сарымсак та сала. Һәм инде яшел борчак та өстәп җибәрәм мин монда. Укроп, петрушка, нинди яшел тәмләткечләр бар инде, шуны салып турап җибәрәбез хәзер, Алла бирса. Безнең фаршыбыз әзер булды. Хәзер инде без аны бәрәңгеләр өстенә салып чыгабыз. Менә инде бәрәңгеләребезне шулай ясадык. Хәзер өстенә соус ясыйбыз. Аның өчен инде мин э, менә шулай каймак алам. Бер ике аш кашыгы, бер йомырка сытабыз. Һәм инде шундый уылган сырны салып җибәрәбез. Болгатабыз. Һәм инде әзер бәрәңгеләребез өстенә без шулай кашык белән соусыбызны салып чыгабыз. Һәм моның өстенә без помидор кисәкләре куеп чыгабыз. Табага әз генә шулай су салып җибәрәбез, бик күп кирәкми, бер, ике, өч кашык. Һәм инде 180 градуслы мичкә 15 минутка куябыз. Бисмилла рахман рахим, Аллага тапшырдык. Менә шулай. Менә инде тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды. Менә субханалла, шундый алтын су төскә кереп. Менә хөрмәтле тамашачыларым, Шундый безнең тәмле тутырган бәрәңгебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын, шундый тәмле ризыкларны пешереп, гаиләгезне, туганнарыгызны, дусларыгызны сыйларга Ходай насыйп итсен. Кунакханәбезгә рәхим итегез.